Әхлак белән генә тыеп булмый. Әхлак белән син кешене үгетләп 1-2 сәгать утырта аласың. Аннан соң хәзерге гаиләләрдә ир кешенең аз гына нагрузкасы да юк, дөресен әйткәндә. Кайттың эшкә, кичке 6-да кайтып кирдең икән. Син телевизор каршына утырдың, ашарга пешсә, чакыралар сине. Күлмәң юылган, үтүкләнгән, идәнең юылган, келәмнәр себерелгән, бөтенләй бер каралган, балалар кайткан. Ир кеше әзердәрәк яши аз гына. Ул көр, тамагы тук, бөтен йокысы туйган. Хатын кызның менә шул гаиләгә башлагач, аның инде вакыты калмый. Ирне килеп, баланы килеп, тормышны килеп, эт булып бара ул. Һәм шуңа күрә ир кеше бер вакытта да миңа калса, хатын кыздан әгәр дә ниндидер бер тәкъдим булса, ой, минем вакытым юк, ардым әле бүген дип ир кеше бик әйтми, хатын кыз әйтә. Башым авыртып тора, ишем авыртып тора, вакытым юк, тегенди вакыт, мондый вакыт, шулаймы? Бөтенләй бер хатын кыздан килә. Иргә беренче сәбәп. Аны бит ирләр шушы хәлгә җиткерә, Камил әфәнде, шунысын да онытмагыз. Гафу итегез, бу җәмгыятьне ирләргә төзмәгән. Бу җәмгыятьне Ходай төзегән. Димәк, Ходай шулай яраткан инде безне. Юк, без әйдәгез Ходайга кайтып карыйк. Аны нишләтик соң инде? Беләсезме, менә парадокс әйбәт. Тикшерүчеләр фикеренчә, Россиядәге ирләрнең 98% хатынына хыянат итә. Бәлки монда билгеле керә торгандыр инде чит хатынга караш ташлауда, уенда булуда. Менә бу бит чын мәгънәсендә парадокс. Димәк, без беребездә минем ирем читкә йөрми дип әйтә алмыйбыз. Монда әйдәгез икенче яктан киләбез хәзер. Без әзрәк татар гаиләсе турында сөйләшәбез. Татар гаиләсе, типик гаилә. Миңа калса, хыянат итүчеләр арасында татарлар күбрәктер дә. Менә минем ишеткәнем бар, гомер бакый яшәбейме? Менә мин ди хәзер 60-ка җиттем, хатынымны әле ялангач килеш күргәнем юк ди. Менә сез моңа ышанасызмы, юкмы? Мин ышанам. Чөнки татар хатыны бизәтле тәрәзә пәрдәсен курдыра, утны сүндерә, балалар җыкламаган бит инде пышылдап кына сөйләштерә. Сез сөешкәндә пышылдап булмаганны беләсез. Анда ыңгырашасы, кычкырасы килә, сокланасы, матур сүзләр әйтәсе киләме? Моншага кергәндә бизәтле инде караңгыда керәсең, тәрәзә корылган, чирпик кабызмыйсың, сабыннан. Мин килешмәс идем. Бүгенге яшьләр алай ук түгелдер дип уйлыйм. Бәлки шуңа күрә яшьләр арасында хыянат әзрәк булыр. Шуңа күрә үз хатынын ялангач килеш күрмәгән ир кеше һәр хәлдә аны күрергә теләячәк. Кайда да булса. Сөйәркәләр ул яктан иркен тота үзен. Алар бер вакытта үзләрен кызганмыйлар һәм бу очракта сөйәркә менә шушы Илшатның гаиләсен сакларга ярдәм итә. Ул гаиләдән китә алмый, гаиләсен ярата. Һәм сөйәркә моны белә. Әлбәттә сөйәркә бик зур эш ала үзенә, чөнки ул аның өйләнгән икәнен белә торып эшли моны, әйме? Бу мактаулай бер түгел. Ләкин ул шушы гаиләне саклап калырга ярдәм итә. Һәм без монда бүген аз гына бер шиткә китә яздык. Икенче баланы табарга тиешме? Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунакларым, уйлагыз, бала бар икән, яралган икән, ничек аны тапмаска? Бу гомумән законга каршы килү генә түгел. Гомумән кешенең мондый сүз була алмый хәтта, бу баланы югалту дигән. Иш югы әле матди яктан кисәк тә, материнский капитал алачак 2 бала тапкач Алла бирсә. Әле аерылсалар да күчеп китәргә бер шарт булачак улаңа. Юк, бала яралган икән, ул туарга тиеш. Однозначно. Әтисенә ошыймы ул, әнисенә ошыймы? Монда фикерләр булды. Әтисенә ошар, хыянатчы булыр. Бәлки ул әнисенә ошар. Әнисенә ошар да, аны да шулай ире ташлап китә торган булыр. Кем белгән аны? Яхшы, бу очракта сез менә әйттеләр, Мәйсәрә аерылырга тиеш дип. Сез ир кеше буларак нинди киңәш бирер идегез? Мондый ир белән яшәргә кирәк. Аерылырга тиеш түгел. Безнең илдә булай да бәхетсезләр бик күп. Безнең илдә 7 миллион миллиардер бар име? Һәм 7 миллион бумыш бар булай да. Вокзалларда куна алмый, вокзал занятый хәзер. Подвалларда урын юк уже. Анда бумышлар яши. Кая бара ул? Әти-әнигә 2 бала кирәк микән? Чөнки күйәүгә чыкканда миңа калса Мәйсәрә әнисенең киңәшен тыңламаган. Әнисе, әтисе шушы Илшатны бераз сөйләшеп утырган булсалар, аралашып алдан. Әйтер иде, балакаем, бу малайның чөтә күзләре бик мут уйный, әйме? Бу малай бик ышанычлы түгел буга. Шуты моның сөйләшүе дә бик шома, әйме? Миңа калса, әнисе аны кертми инде 2 бала белән. Кертер инде ул кызганып. Димәк, Мәйсәрәгә түзәргә кирәк булыр инде. Түзәргә кирәк. Һәм шул түзү белән җиңәргә мөмкин. Түзү белән җиңәргә мөмкин. Ир кеше гомер буе күңел аша алмый ул. Ул аны шушы бер күңел ашты икән, аңлап ала да, һәм сөйенә кайта өенә. Аллага шөкер, өем бар дип. Менә күрәсез. Камил әфәнде, әйтегез әле, менә сез шул кадәр ирләрне яклыйсыз бит. Мәйсәрә китмәскә тиеш, хыянат итсә дә хатын түзәргә тиеш. Мин күпмедер күләмдә моның белән ризалашам, гаиләне таркату яклы түгел. Менә мин әйтеп үттем, Россиядәге 98% хыянат итә дип. Әйтегез әле, сез менә шушы 98%-ка керәсезме, юкмы? Керәм, ник кермәскә? Нәрсә мин монда хәзер юк инде дип, мин дә сокланам. Менә бүген килдем, монда тапшыруга. Ник кадәр чибәр бала, ник кадәр Алла бирсә булачак матур аналар утыра. Мин аларны язучы буларак күзәтәм. Мин аларга Алла бирсә һәрбер язылачак әсәрдә урын табырмын менә бу балаларга име. Шуңа күрә мин аны күз хыянаты дип атыйм.
Сез менә хатыныгызга кайчанда булса хыянат иткәнегез бармы? No, моны инде мен хәзер моннан кычкырсам, хәзер мин кайтуга хатын белән аерылырга тиеш. Әгәр дә мен хәзер мин гомремдә хатыныма хыянат иткәнем юк дисәм, мин хәзер җүләр булып күренергә тиеш. Шуңа күрә миңа ак белән караның уртасында калырга рөхсәт итегез. Дусларыгыз арасында хыянат иткән Дусларны сатмыйм. Сатмыйм. 98% икән. Минем хәзер ким дигәндә эш урынымда гына да, шушы эш урынында гына да 100 дустым бар. Димәк, аны 98 керә бит инде шунда. Шулай булгач, әйдәгез телдән әйтеп бик фамилия, алфавит буенча әйтеп тормам минем. Камил әфәнде, тагын бер сорау бирәм әле. Күптән менә кызыксынып бирәсем килә шушы сорауны сездән сорыйм әле. Менә гадәттә әйтәләр, әгәр дә хатын кыз хыянат итә икән, ул бары тик хис белән ул ир кешене яратса, шатса гына хыянат итә дип. Ә менә ирләр алар хыянат иткәндә сөяркәсен яратмый да, сими дә, алар аны моның спортның бер төре дип саный. Киресенчә, аны саның азгынлык. Ул хыянат түгел, бу инде спорт, бу башка әйбер бу. Спорт ул балык тоту кебек. Төшеп утырдың су буена, сиңа бер нәрсә кирәкми, бер пискәр чыкмасмы дип утырасың име. Монысы ямсыз әйбер аның. Мин мондый кешеләрне маньяклар арасына кертәм, спортка кергән кешеләрне. Ләкин хыянат, ни өчен хатын-кыз хисчән? Хатын-кыз хисчән түгел. Менә хәзер өйләндең, бала туды. Хатын-кызның бөтен игътибары балага, бөтен матур сүзләр өйдә булып куймый. Син кызыгып күннәшеп торасың балаңнан. Син хәзер анда җылы сүзләр ишеткәнең юк. Бөтен игътибар баладаймы? Әнә бар җылты баша шундаймы? Элек бит алай түгел өйләнгәндә. Ир кеше хисчән. Ир кеше соклана хисезли, җылы сүзли, матурлык эзли, елмаю, игътибар эзли үзенә, наз эзли. Ахыр чиктә хит менә шушында бер чәчеңнән сыйпардай бер кеше эзли. Гаилә тотынгач, хатын-кыз җиркәсеннән нужа күбрәк төшә әлбәттә. Менә шушы әйбердә югала инде ул. Соклану югала кергәнгә. Мәшәкать белән күмелә. Хатын-кыз гына түгел, ирләр хисчәнрәк. Хисчән кеше нәкъ менә хыянат итә дә инде. Бу хәлләрдән соң Мәйсәрәнең хыянат итү хакы бармы? Бу инде сугыш ачу бер-береңә име. Аха, син хыянат иттеңме? Менә мин дә хыянат иттем. Монысы кайтарып булмый торган хата. Бер хатаны төзәтәм дип, икенче хата ясау. Һәм начаррагын ясау. Хатын-кызның хыянатын ир кеше гафу итә икән, бу 1000гә бер булырга мөмкин. Ир кешенең хыянатын гафу итүче хатыннар 10га бер булырга мөмкин. Күбрәк гафу итә хатын-кыз. Гафу итә ала. Бала хакына гайла. Ир кеше андый гафуны гафу итә алмый. Ә шулай да хатын аның хыянатын онытсын һәм көн сайын сөяркәң янында ашап кайтмадыңмы бүген дип битәрләмәсен өчен ир кеше нишләргә тиеш? Ну, монда инде ир кеше шынлап та менә булынга җибәрдең, ана уйнап керә инде ул уҗымдаймы? Миңа калса әйбәт, ир булса ул шушы кат-кат кабатламас бу хыянатын. Бер хыянат булырга мөмкин, ләкин ир кеше бәрбер ничек тә булса кайтала һәм хатын-кыз акырынып, менә мин сине яратам дип, яратканын исбат итә торсаң, бик узак итеп аңлата торсаң, ниһаять яратмаган кеше дә сине ярата башлый. Игътибар итегез. Менә шуңа күрә ир кеше моны җиңә ала, бу хатынны аңлата ала. Что бу бездән бер гаилә, шанышын яулый алаймы? Әгәр дә инде тагын кабатланса, бу уенга әйләнә инде анысы. Бу уже миңа калса мәсьәлә генә түгел, бер көндә гафу итә алмыйм диярне. Кабатланса. Мин менә монда соңгы җөмләм итеп шуны әйтер идем. Әгәр гаиләдә ир кеше хыянат итә икән, моңа хатын гаепле. Әгәр инде хатын хыянат итсә, монда ир кеше үзе гаепле. Уйланырга мәҗбүр итерлек фикерләрегезне җиткердегез, Камил әфәнде. Хөрмәтле тамашачылар, монда ниндидер нәтиҗә ясау урынсыз билгеле. Без ышанабыз, бүгенге тапшыруыбызда без һичшиксез сезгә катлаулы хәлдән чыгу юлларын эзләргә ярдәм иткәнбездер. Һәм бу киңәшләр сезгә һичшиксез булышыр дигән өмет белән калабыз. Билгеле инде хәзерге вакытта иң күп бурыч гаиләнең бөтен тотнагы, гаиләнең учагын саклау хатын-кыз җилкәсенә төшә. Без моны туеп яшибез. Ләкин кошлар да ике канатлы һәм алар ялгыз канат белән генә оча алмый. Шуңа күрә ир белән хатын авыр вакытта да һәм җиңел вакытта да һәрвакыт бергә булырга тиеш. Хыянат күңелдә авыр яра калдыра. Шуңа күрә мөхтәрәм тамашачыларыбыз бер-берегезне рәнҗетмәгез. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге тапшыруда яңгыраган темага һәм гомумән сезне борчыган, гаиләгә кагылган темаларга булган фикерләрегезне сез безгә хатлар язып юллый аласыз. Кем белә, бәлки сезнең хатларыгыздагы гыйбрәтле язмышлар алга таба безнең тапшыруларыбызны дәвам итәргә һәм инде сез күтәргән проблемаларга җавап эзләргә ярдәм итәр.
Татарстан Яңа Сыр телеканалына хатлар килеп тора, һәм шуларның берсен сезгә дә җиткерәсе килә. Безгә Әлмәт шәһәрендә гомер итүче Римма ханым яза. Бүген артыма борылып карыйм да үземә үзем шок катам. Тормышка текереп карау булганмы ул җүләрлекме белмим. Гомерем буена минем чын терәк булган, кечкенәдән үк дустым булган, ул яшертен генә ирем белән чуала башлады. Роза, ашыкма. Әйдә без бу хатның дәвамын укымыйк. Кем белә, бәлки нәкъ менә шушы хатның авторының язмышы һәм гомумән шушы гыйбрәтле вакыйга безнең киләсе тапшыруларыбызның берсендә яңгырар һәм без сезнең белән бергәләшеп фикер алышырбыз. Шуңа күрә без хөрмәтле тамашачыларыбызга тагын бер кат мөрәҗәгать итеп безгә хатлар языгыз. Адресыбыз Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт. Без сездән хатлар көтәбез. Ә бүген сез кара каршы тапшыруын карадыгыз. Бәхетле булыгыз.